Miskinlerge hava gitmege çalar üstegi minderge minip yürügenler menem. Ханиф Зиядиновның Әлиякшәмбе кичендәгенә бол кортлары тавышыннан гөжләп торган бакчасы бүген тынып калган. Кайберләре генә селкенә. Кортлар дүшәмбедән үлә башлый. 41 умарта оясында да бер үк хәл. Bu 41 семьяны тапкырласак 6 меңгә, потому что семьялар 6 меңгә кеше сата. 40-ны 6 меңгә 240. Юкка китте ди. Бакчасарай авылында 50 хуҗалык бар, 7сендә бал кырты тоталар. Бәлә беркемне дә урап узмаган. Иң зур зыян күрүчеләрнең берсе Сабитовлар. 60 умарталары булган. Ярты миллионга якын зыян килде диләр. 10 рамлы семьялар 11 мең. Һәр сонасы һәр семьяда булар 12 рамлы семьялар, аларда 15 меңлек кенә саныгын семья хакын. Монда 60. Ярты миллионда ким түгел. Бу ничетай моральный ущерба. Мисал өчен, менә шушы бер ояда ким дигәндә 20 мең бал кырты яши. Һәм алар көчле гаиләгә әверелеп бергә эшли башлаганчы ким дигәндә 3 ай кирәк. Димәк, быел алар инде берничектә бал бирә алмый булып чыга. Зөфәр Шәмсетдинов умартачылык белән 33 ел шөгыльләнә. Кортларның бер өлеше узган елда агуланып үлгән була, әмма 80%-ның кырылуы беренче тапкыр. Элегрәк хәбәр итәләр иде, бер 2 алдан, 4 көн алдан газетада чыгайда объявление, менә шундый җирләр авыл эшләре барабыз дип. Алар көндез эшләгәннәр дип уйлыйм мин. Авыл халкы бал кортлары 5 чакрым ераклыкта урнашкан Рапс басуында агуланган дип фаразлый. Үсемлекләрне эшкәртү турында алдан хәбәр итүче булмады диләр. Хәлнең сәбәпләрен ачыклау өчен хәзер районда махсус комиссия төзелгән. Комиссия составында басуга да чыгып, пробалар алдык, уматалардан да пробалар алдык. Күпме шыкырт үлгән, күпме яшь кырт үлгән һәм башкалар. Һәм инде менә шушы документтан чыгып, безнең югалтулар исәпләнелә һәм инде акча нине күчерелә. Узган ел Теләчедә 265 оя кырт үлгән иде. Аңарчы 2 ел рәттән Арчада меңләгән умарта кырты кырылды. Әлмәт, Зәй районнарында да мондый хәлләр теркәлде. Аграр хуҗалыкларга басуларны бары тик 3-4 класслы матдәләр белән генә эшкәртергә киңәш ителсә дә, бу таләп үтәлми булып чыга. Хәзер агрономнар кырларны химия препаратлары белән елдан-ел күбрәк эшкәрттерә, әмма кайберләре үсемлекләргә 1-2 класслы матдәләр сибә. Ул бөҗәкләр өчен бик зарарлы. Агы балга да керә, бал кыртының организмы да көчсезләнә. Исән калсалар да кышны чыга алмаска мөмкиннәр. Бакчасарай авылы янындагы кырларны зарарлы бөҗәкләргә каршы Илнур крестьян фермер хуҗалыгы эшкәрткән булып чыкты. Бүген аның агрономы халык белән очрашуга килде. Алар чыннан да рапска 1 класслы гербицид сипкән. Бүген аларга ибен таныды һәм зыян күрүчеләргә чыгымны капларга вәгъдә итте. Аның действиесе бар 10 көнгә бара. Ул инде кортларны саклап булмый инде, конечно. Аларны бит инде көн саен чыгармаенча торып булмый инде. Агыны сипмәсәң инде рапс бетәдер инде. Безнең инде руководительләр мировое соглашениегә риза, кемнең күпме үлгән, күпме ниткән, аны ущербны возмещать итәбез диде. Крестьян фермер хуҗалыгы район газетасына әле җәй башында ук кырларны 2 ай дәвамында эшкәртәчәге турында игълан урнаштырган булам. Әмма төгәл көнен язмый. 2 ай буе кортларны ояда тотып булмаячагы көн кебек ачык. 2020 елда авыл хуҗалыгы министрлыгы булдырган инструкциядә кырны эшкәрткәнче 3 көн алдан кисәтергә кирәк диелгән. Моның өчен телефонда махсус чатлар барлыкка килгән. Әмма Бакчасарайда андый төркем дә юк, элемтә дә юк. Белгечләр авыл хуҗалыгы предприятиеләре өчен штрафлар аз дип саный. Бүген крестьян фермер хуҗалыгына карата 2000 алып 3000 га. Әгәр юридик затларга да 10 меңнән алып 100 меңгә чаклы. Әйе, әз булса да күпмедер, әмма ләкин югалтулар бит бик күпкә 10-20 мәртәбә артык булырга мөмкин. Хәзер Татарстанда 9,5 умартачылык рәсмиләштерелгән, 148 мең умарта бар, әмма документлары булмыйча да тотучылар байтак. Бу вакыйга күрсәткәнчә, киңәшләшеп эшләмәү һәм бер-береңнең мәнфәгате турында уйламау ике як өчендә миллионлаган чыгым китерә. Эшкәртүләр ясагынча сөйләшеп, бергә умартачылар белән дә очрашып, күпме авыл җирлегендә умарта бар. Ничегрәк хәл итеп була? Качанрак, ничә сәгатькә? Казан һәм Минзәлә районнарыннан Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиядинов, Яңгасыр каналы.